Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Bir-birigizden ayrılmağız. Sizni bir-birigizge beylep turgan süйге jiplәрен üzməgiz дип язган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырган үзенең бер хадисендә. Безнең бүгенге информацион музыкаль тапшыруыбызда нәкъ менә тамашачылар белән безнең арада үзенә күрә рухи күпер булсын иде дигән теләктә без аны башлап җибәрәбез. Алтын кызның тагын бер ямьле көне килеп җитте. Бүген 7 сентябрь җомга. Һәм шушы яңа көн тормышыбызга ям, күңелгә тынычлык, эшләребезгә уңышлар алып килсен. Маһирапа Әсхадуллина Түбән Кама районының Шәңгәлче авылындагы бер кичерә. Әйләнә тирә-якларда ул Гамил Әсхадулла кебек артистның әнисе булуы өчен генә түгел, Гамил әфәнде сымак тагын 4 пәһлеван егетне үстергәне өчен данлыклы дип әйтү дөресрәктер. Ир белән хатын игезәк җан диләр, ләкин гаилә кору ул һәр ике як өчен дә зур сынау, сабырлыкка имтихан. Мөфтиебез урынбасары Мансур хәзрәт Җәләлетдин вәгазен тыңларбыз. Апас районының Ширмешән авылында шаулап-гөрләп Курбан бәйрәме уздырылган. Күңелләргә тәкъвалык өстәрдәй нурлы вакыйгадан безнең репортаж. 14нче халыкара Казан мөселман кинофестивале дәвам итә. Кино иң мөһим сәнгатьләрнең берсе икәненә инана барабыз. Кичә ниләр булды? Кинофорум көндәлеген бергәләп карарбыз. Студиябызда гадәттәгечә мөхтәрәм кунакларыбыз да булачак. Татар акыл милке җәмгыятенең директоры, язучы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Хәбир Ибраһимның яңа китабын тәкъдим итәчәкбез. Татарстан Дөнья нәзарәтенең хәйрия проектлар координаторы Алсу Җабарова да киләчәк. Кино эшлеклесе, телевизион оператор Нәсүр Юрышбаев, шулай ук 14нче халыкара Казан мөселман киносы фестиваленең чираттагы бер катнашучысы. Аның белән дә сөйләшәбез. Шулай ук әлеге фестивальдә Иман нуры дигән фильмны тәкъдим иткән автор һәм режиссерлар Рафил Галимуллин белән Марсель Мәхмүтов та килергә вәгъдә бирделәр. Инде тапшыруыбызның нәкъ шушы өлешендә беренче музыкаль сәламебезне ирештерәбез. Көзнең үз яме, үз сыры бар. Юкка гына алтын кыз димәгәннәр. Кеше гомеренең дә бер мәлдә шундый алтын чоры җитә. Балалар үскән, ипотека түләнгән, лаеклы ялга чыгып, эшкә ашыкмыйча, яшьрәк чакта вакыт җитмәгән, җаның теләгән нәрсәләр белән шөгыльләнергә мөмкин. Мәсәлән, картаямыны соң йөрәк дигән клубка кушылып, гөрләтеп концертлар куеп йөрергә. Әлеге клубка йөрүче аксакаллар һәм ветераннар җәй башында ук инде үзләренең мөстәкыйль сабан туен уздырганнар иде. Әлеге шатлыклы мизгелләрне безнең хәбәрчеләребездә видеоязмага төшереп алды. Сөенечле, җылы, нурлы җәйне искә төшереп, әйдәгез бу видеоязманы бергәләп карап алыйк әле. Сабан туй безнең традицион сабан туй. Без аны бик күп еллар уздырабыз, һәр вакыт өлкәннәр сабан туй итеп. Безнең клубыбызның исеме дә Картаямын исең йөрәк дип атала. Менә шул сабан туйлар узгач, гомерләр узгач, менә сабан туйларда күп кимчелекләрне күргәч, үзебезчә әйтеп менә ничек тиеш ул сук китергәндә халыкчан дөрес. Халыкчан итеп менә су китергәндә йөгерәләр, сулар түгелеп бетә. Матур гына әйтеп, аның бит бөтен ләззәте дә, матурлыгы да шунда. Клубыбыз безнең 2011 елдан эшләп килә инде. Һәр вакыт клубыбызда 100 кеше, 100дән кимегәнне юк. Һәр вакыт бик теләп йөриләр. Тагын да теләгән кешеләр бар килергә. Безнең клубка 55 яшьтән 85 яшькә, 90 яшькә дип әйткәндә, 89 яшьлекләр дә бар, 90 яшькә кадәр яшьтәге кешеләр йөри. Менә бу компаниядә 15 ел йөрим инде мин. Ел сайын дигәндә сабан туй ясыйбыз, шулай күңел иттереп. Артистлар киләдер явылыбызга, артистлар китеп бетмәстән мине сәхнәгә бастырып куялар, туйганчы җырлыйдыр инде шахта киләрен, сарман киләрен, рамай кие чыккан вакытлар булды, ой яраттым инде рамай киләрен. Менә шул гомрем буе җырлыйм дип ихлас белән яшәдем инде мин. Бик матур ай сайын без Залесный бистәсендә концертлар бирәбез. Аннан соң безнең бик матур урында Милли музейда ай сайын концертларыбыз була. Гомеремнең күлләрен иске алам әнием сүзләрен. Әші тұрмыш әрімнәрі үзлер балам бәғірләріне үскәндә білігіз қадірләрін.
матур җырлар җырлап, биюләр, шигырьләр сөйләп, менә шуларны тыңларга дип килдем инде мин. Сабан туе, хезмәт туе. Әйдә, без дә барабыз. Көрәш карыйк, күңел ачык, якынайсын арабыз. Күңелле итеп яшибез. Картаерга вакыт юк. Пәйгамбәребез кемгә Аллаһ изге хатын бирсә, аның аша ярты динен саклый, калган яртысында үзе Аллаһыдан курыксын дигән. Менә ни өчен изге хатын ярты иман диләр икән инде. Биредә күрәсең, нәкъ менә изге хатын булуы, ул иренәдән индидер бәрәкәтле йогынты ясый һәм ират кеше гаиләле булгач инде азып-тузып төрле якка йөри алмый, тормыш алып бара, җигелеп дөнья тарта дигән сүздер. Анан килеп бер айырма да бар бит әле. Мәсәлән, русча өйләнү жениться. Хатын алдыңда битте китте. Ә бездә татар телендә өйләнү дигән сүз өйле булу, тормышлы булу дигәнне дә аңлата. Димәк, ир кеше үзенә тагын бер зур вазифа ала. Аллаһу акбар, Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммади ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Амма бa'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуһ. Бүген көндә ир белән хатын кызын хакын әйтмәкче идем. Ирнең хатын кыз өстендә хаклары, хатын кызында ирнең өстендә дә хаклары бар. Ирнең нинди хаклары соң? Ир кеше, мин ир дигәнне үзе дәлилләргә тиеш. Әлбәттә, өстәлгә йодрык белән сорап түгел. Мин ир дигәнне дәлилләргә тиеш. Ягъни аның өстендә булырга тиеш менә торак йорт буенча. Тәэмин итәргә тиеш бит ашау, эчү, киемнәрен һәм башкалардан балаларга тәрбияләгәндә дә, балаларның да бөтен нәрсәләре булсын, бөтен җиһазлары булсын, өендә дә бөтен менә бу бытовая техника дигәндә, холодильниклар, телевизорлар, ул ирнең өстендә. Ягъни обеспечение дип тә әйтим инде мин аны. Ягъни бөтен нәрсәне ир өстендә, аның хакы гаиләне тәэмин итү. Хатын кызның хаклары инде. Өйдәге менә бу матурлыкны саклап торырга тиеш. Ир эшкә китеп китә икән, хатын кыз өйдә менә бу учакта тоттырырга тиеш. Ир эштән кайткач, акчалап кайтсын, ризык алып кайтсын, хатын кыз моны пешереп, тәмле генә ризыкларны ашатсын. Шулай ук балалар булгач, балаларны тәрбияләргә тиеш. Ул да хатын кыз өстендә. Безнең хадисыбыз бар, Коръән Кәримендә дә Аллаһ Субханаһу ва тааля әйтә: "Куллухум ра'ин ва куллухум мас'улатун ан рa'iyatihi." Ягъни һәр берегез сез көтүчесез һәм үзегезнең көтүегез өчен җавап бирәчәксез. Әлбәттә, бу нинди көтү турында? Ир кешенең гаилә өчен җавап бирәчәк. Ул аның көтүе. Ул көтүче булса, гаилә аның көтүе кая бара, ни эшли, нәрсә эшлиләр, балалар өчен дә җаваплы, хатыны өчен дә җаваплы. Хатын кыз да шулай үзенең балалары өчен җаваплы. Җавап бирәчәк Аллаһ Субханаһу каршында да һәм җәмгыять каршында да, кешеләр каршында да. Нинди тәрбия бирелгән ана, нинди тәрбия биргән балаларына. Бу бөтен нәрсә бүген көндә безнең әлбәттә язылып бара. Аннарысында баланы тәрбияләгәч, аннарысында бүген көндә исламда әйтергә кирәк бик күп әһәмият бирелә хатын кызга. Ничектер безнең халыкта шундый фикер туган, халыкны хатын кызны имештә кимсетәләр. Юк, җәмәгать. Исламда хатын кызны кимсетмиләр. Киресенчә, хатын кызга бик күп нәрсә язылган Коръән Кәримебездә дә, Пәйгамбәребез дә әйтә. Хәтта Расул саллаллаһу алейһи ва саллям сораганда, җәннәт кая дигәндә, әниләрегезнең аяк астында дигән. Һәр бер хатын кыз ул бит ана кеше булачак. Шунда аның җәннәте. Әгәр дә ул хатын кызны әлбәттә ир тәрбиясендә була. Ул башта әтисенең тәрбиясендә була. Анасын кияүгә чыга, ирнең тәрбиясендә була. Аннан ул балаларда тәрбияли. Менә шунардан караганда җәннәтне әллә каязарга кирәк, әгәрдә әниләребезне хөрмәт итсәк, картларыбызны хөрмәт итсәк, яшьләребезне хөрмәт итсәк, үзенең кешеләрне дә хөрмәт итсәк, менә бу тәрбия була. Менә шул тәрбияне без кичкенәдән үк өйрәтергә тиеш. Аннан соң менә бу мөнәсәбәт килә. Бүген көндә бик күп аерылышалар. Каян киләсен бу? Яшьләр уйламыйча өйләнешәләр дә, уйлап тормыйлар да аерылышалар. Әйе,
Ayrılışı dinde bu yarı tıran nese. Ama lakin Allah Teala'dan in yaratmağın nese bu ayrılığı. Talak. Bik yaratmağın nesesi. Caiz ama yaratmağın. Eğer de nesede karamayken, nesede yaramayken katında mı, ilinde mi, elle koyar aska uçup karamağız. Karağız, anın asılı neseden kile bu. Anlarısın ilenişken parlarga da min takdim iteridem bik anın yaramağın, anın naçar yaklarını izlemegez. Kilisinçe izlemegez, onlardan yakşı yakların, yakşı sıfatların karağız. Şu vakitte bir-birinizge yol bilip, bir-birinizden yakşı sıfatlarına karab, yakşı sıfatlarına iğrenip, şu vakitte belki siz iyileşirsiniz, bakit sakatike. Bu dünyada da, kilesi dünyada da. Bir-birinizge yol bilip, bir-birinizden karab, bir-birinizge hürmet etip, bir-birinizden en hürmet etip, onların tuğanların hürmet etip, şu vakitte yaşaysanız yine bakitli bulacaksınız. Muhterem cemaat, her barçağızga da hayırlı tırmışlı Allah subhanahu teala nasip etsin. Balarının tevfiqini igilegen kolega nasip etsin. Yurtlarınızga iminlik, tınışlık, mallarınızga bereket, tınlarınızga selametlik Allah subhanahu teala bilsin idi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Cuma günü Hayır Günü sahifesine kirişəbiz. Studiyamızda qonaqda Xayriya proyektlari koordinatori Alsu Jabbarova. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Алсу, хәерле көн. Хәерле көн. Сезнең белән һәр очрашуны яңалыклар белән танышудан башлыйбыз. Әле күптән түгел генә 1 сентябрь белем көнен билгеләп үттек. Зәкат Хәйрия фонды гадәттәгечә ул инде һәр бәйрәмгә ниндидер бер кызыклы проект оештыра. Bu yıl neler bilen sevindirdiniz? Узган атнада билим көне уңайыннан Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Казанның мәктәп укучылары белән очрашты. Әлеге очрашу гадәттәгечә мәктәпкә җыенырга булыш республика акциясе уңае белән тормышка ашырыла. Мөфти хәзрәт яшь кунакларын сәламләде, аларны билим көне белән тәбрикләде һәм вәгъ сөйләде. Ул билим алуның һәрбер мөселман өчен фарыз булуын турында сөйләде. Шул рәвештә Зәкат Хәйрия фонды тарафыннан төрле мәктәп яшендәге 100дән артык балага ярдәм күрсәтелде. Шулай 2 сентябрьдә Зәкат Хәйрия фонды Казанның Урицкий паркында Кайнар йөрәкле шәһәрдәшләр Сердца города 2-нче инклюзив гаилә фестивале оештырды. Бу бәйрәмне Зәкат Хәйрия фонды Игелекле Казан проекты белән бергәләп башкарып чыкты. Әлеге фестиваль физик мөмкинлекләре чикле кешеләрне җәмгыятьнең тулы тормышына якынайту максатыннан тормышка ашырыла. Festivalin ismi motor beyrekte totarşası. Узган атнада без Тамерланга ярдәм җыйган идек, аның хәлләре ничә кирәк? Кызганычка каршы, әлеге вакытта Тамерланга җитәрлек күләмдә акча җыелмады. Аңа акча җыю һаман да бара. Исегезгә төшерим, Тамерланга 5 яшь. Бу баланың ДЦП авыру ачыкланган, аның тамагында трахеостома куелган. Тумыштан ук тын юлы кимерчәкләре зәгыйф. Тамерлан музыкаль уенчыклар белән уйнарга ярата. Низамиевлар гаиләсендә күптән түгел 3нче бала туды. Хәзер Тамерланга реабилитация узарга кирәк. Аның өчен 60 000 сум акча таләп ителә. Яхшы, менә шул акча җыелсын өчен без нәрсә ярдәм итә алабыз, нишли алабыз? 77-15 кыска номерына сәдака сүзен җибәреп, сез Тамерланга ярдәм итә аласыз. СМС бәясе 50 сум. Безнең сайтыбызда www.zakat.rt.ru бүтән комиссиясыз усуллар һәм реквизитлар күрсәтелгән. Без Лобачевский урамында 6нчы бинада урнашканбыз. Безнең телефон номерыбыз 225-33-22. Бүген без тамашачыларны кем белән таныштырабыз, яңа баланың исеме? Бүген мин тамашачыларны Махмутов Рым белән таныштырып китәм. Рымга 14 яшь. Рымның да ДЦП авыру ачыкланган. Ул йөри алмый.
Рым 8-нче сыйныфта укый, укытучылар аның иенә килеп йөриләр. Рымның иң яраткан дәресе ул татар теле. Рым хоккей карарга ярата, Акбарс командасының һәрбер матчларын карап бара. Шундый позитив малай. Рымга реабилитацияларга кирәк. Аның өчен 140 мең сум акча таләп ителә. Бергәләп җыенсак, әлбәттә шушы егеткә дә ярдәм итә алырбыз. Аңа кайсы номерга SMS уларга кирәк? Рымга 7715 кыска номерына зәкят сүзен җибәреп, сез ярдәм итә аласыз. SMS бәясе шулай ук 50 сум. Күбрәк сумма күчергән теләгән булса? Я зәкят, буш урын калдырып, теләгән сумманы язып, SMS җибәрергә була. Барлык тамашачыларыбыз да битараф калмас дип уйлыйбыз. Әлеге балаларның язмышына һичшиксез ярдәм җыелыр һәм килер. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт бик зур. Игелекле эшләрегездә ярдәм итүчеләр күбрәк булсын. Амин, шулай булсын. Студиябызда кунакта Диния нәзарәтенең хәйрия проектлар координаторы Алсу Җаббарова булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз үз эшен дәвам иттерә. Корбан гаете уңайыннан мәҗлесләр үткәрүдә халкыбызның күркәм гадәтләреннән берсе. Аллаһ Раббыбызның ризалыгына өмет итеп, аның исемнәрен зикр итеп үткәрелгән әнә шундый мәҗлесләрнең берсендә безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Корбан гаете узгач та бәйрәм мәҗлесләре дәвам итә. Апас районындагы Ширмешән авылында Дания Пашафигуллина якташларын корбан ашына җыйды. Һәр авылның үзенең изге күңелле кешеләре була диләр. Чыннан да шулай. Апас районы Ширмешән авылында Дания патурында шулай диләр авылдашлары горурланып. Бу елны ул авыл халкын корбан ашына җыя. Ният иттереп әйттем, шушылай бөтен авылны җыясым килде. Бик катыга күңелем белән уйлап шуны эшләдем. Спонсорларым юк, үз пенсиям белән үзем генә эшләп, үзем генә үткәрдем. Балаларым булышты. Шушы табынны әзерләргә булышкан һәр кемгә шиксез рәхмәтле ул. Дания апа Ширмешән авылына Олы Кайбыш авылыннан килен булып төшә. Иптәше белән 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Тормышта авырлыклар күрсә дә бирешми. Аллаһы Тәгаләдән сабырлык сорый ул. Гомумән бу авылда районда дин алга киткән. Олылар гына түгел, яшьләр дә дингә тартыла. Бер нәрсә дә белмидерем. Үзлегемнән генә иренеп, шулай 5 вакыт намазымны да үткәрәм. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, Аллаһка шөкер ансы. Бүгенгә хәтле шушылай исәнлегем булган дәвердә, алдагы җылларга да Ходай Тәгалә насыйп итсен, тагы шулай үткәрергә. Дини вәгазьләр мөселман кешесенә бик кирәк. Ширмешән мәчетендә ир-атлар, хатын-кызлар, балалар өчен дини дәресләр укытыла икән. Безнең районда дингә бик караш югары дәрәҗәдә дип әйтәсем килә. Район башлыгы бик игътибар итә бу мәсьәләдә. Һәрбер Корбан гаете бәйрәмнәрендә һәрбер мәчетебездә шундый корбан ашлар үтә. Менә бүген Ширмешән җирлегендә җыелды авылның өлкәннәре. Әлеге авыл үзенең 140 еллык тарихы булган мәктәбе белән дә данлыклы. Кызганыч күп кенә авылларга хас булганча, монда да балалар саны кими. Элек мәктәп 400-дән артык укучы белән гөрләп торса, бүген 400-дән артык укучы белем ала. Мин җитәкләгән Ширмешән авыл җирлегенә 3 авыл Багыр, Ширмешән, Айкөлгән авыллары керә. Барлык халык 800 кеше исәпләнә. Авылларыбыз тату, матур, татар авыллары бездә. Менә байларда корбан чалып, үзгә гаит бәйрәмнәрен уздырабыз. Ширмешән авылы халкының тырышлыгына, уңганлыгына сокланып кайттык. Торган җирләрен карап, чис тартып торалар. Гаиләләре белән кыйларны яңарталар. 1964 елны килен булып төштем шушы авылга. Менә 50 елдан артык шушы авылда яшим инде. Авыл картая. Авылда менә бу урамда картлар гына калды инде. Шуңа күрә менә авылны ничек тә яшәтәсе дип тырышабыз инде. Менә шушы кыенда казым диде, казытык дидек инде. 3 малаем бар, бер улым, 2 кызым бар. Алар белән киңәштек тә. Мин әйтәм, тукта кыены авылда калын, менә урамда бит бер калынка юк. Шуңа күрә тукта әйтәм, су юлын вызмык. Менә монда иске кые бар иде. Иске кыены томалатасы килмәде. Яңа кые казыйсым килде. Олылар авылны ничек тә яшәтәсе килә. Яшьләрнең дә авыллардан китмәвен тели. Авылда яшьләр инде күбесенчә шәһәргә тартылсалар да, техника җанлы егетләр кала.
Ансыны менә опасный аграр көллиятендә укып кайтканнан соң төрле техникаларга отырып эшлиләр. Бөтенесе китә дип әйтмәс идем. Һәрберсе дә Эш бар сыйналарга авыл җирлегендә эш бар. Эшлесе килгән кешегә эш табыла. Просто күңел кирәк авылда калырга шуны. Авылны яратырга кирәк. Һәр хатын-кызның кара күлмәге булырга тиеш дигән Коко Шанель. Дизайнер беренче кара күлмәген 1926 елда тегә. Шуннан бирле гүзәл затлар Мадемуазель Коко тәкъдим иткән әлеге стильне ошатып, аны муенсалары, билбаулары һәм башка аксессуарлар белән төрләндереп киенергә тырыша. Нәкыш, бизәк, зиннәт. Әлеге сүзләрнең русчасы орнамент дигән сүзгә күбрәк туры килә бай. Нәкъ менә шушындый гади генә бер нәкыш белән кара күлмәкне танымаслык дәрәҗәдә үзгәртергә мөмкин. Модельер Ләйсән Хаҗиева мода өлкәсеннән, стиль өлкәсеннән чираттагы бер хикмәтне тәкъдим итә. Хатын кызга бер төрлелек туйдыра, аның гел үзгәреп торасы килә, матур-матур күлмәкләрне алыштырып торасы гына килә. Кайчан гына алынган кара күлмәк тә искереп, шкаф төбендә озак еллар буе ятырга мөмкин. Менә иске күлмәккә яңа сулыш өрер өчен, аны үзгәртер өчен без модельер Ләйсән Хаҗиевага мөрәҗәгать иттек. Шуннан да һәрбер кешенең үз яраткан киеме бар. Бирәк тә инде хатын-кызның. Мәсәлән, мин контраст өчен кара күлмәк алдым. Инде без аны ак төсле фетр белән бизибез. Аның өчен безгә кирәк була фетр, аз гына фантазия һәм түземлек. Мәсәлән, мин инде минем эш буенча татар милли орнаментлар белән бизисем килә. Фантазия эшләмәсә, без китапны алабыз, карыйбыз, нинди элементлар ясыйбыз. Әйтегез Ләйсән, башта кыягызда берәр татар элементын ясыйбыз. Мәсәлән, әйтик, иң яраткан чәчәк ул ләлә чәчәге. Тур булды. Инде эшне дәвам итәбез. Без шушы шаблонны фетрга куеп, фетрдан кисәбез. Мин фетрны алдым. Нишкәнлегенә, алар чөнки төрле була. Мин нишкәсен алдым. Заготовкалар белән килдем. Менә шушындый төрле татар милли стильдә орнаментлар ясадым. Элементларны күлмәктә тизибез, карыйбыз, ничек матур була, ничек ошый безгә. Мәсәлән, әйтик, менә шулай куйсак. Biz инде яңа жан керттек дип әйтсәк була күлмәккә. Һәм инде барысында аның шыкмышыгына тегеп куябыз. Тегеп куйганда ак җип белән дә тегеп куйсагыз була. Я контраст кара җип белән тегсәгез дә була. Һәм инде әз генә инде ниндер бәйрәм рәвеше кертәсе килсә, без ташларда җибәрсәк була. Менә шулай итеп әйтик. Инде көндәлек кием булса, ташсыз да ярый. Менә шулай берничә минут эчендә иш шартларында гына сез гап-гади күлмәкне матур итеп үзгәртә аласыз. Милли стильдә матур булыгыз. Түбәнкам районындагы Шәңгәлче авылына кайтып килик. Маһирә Асхадуллина авылның иң бай кешеләреннән берсе дип атарга мөмкин. Аның алтын баганадай 5 улы, үз кызлардай якын итүче, инҗи мәрҗән кебек балкып елмаеп торучы 5 килене бар. Оныкларының балалары белән бергә. Барысы да кайтсалар, игенә түгел, ишек алды тула. Әнә шундый пәһлеван кебек улларының берсе Татарстанның халык артисты, Мунча ташы эстрада театрының сәнгать җитәкчесе Гамил Асхадулла икәнне әйтү барысында үз урынына куя шикелле. Нурлы нигез, төп нигез. Түбәнкама районының Шәңгәлче авылында әллә каян балкып, үзенә чакырып торучы шушы газиз ояда 5 баласын сагынып көтеп алучы газиз ана. Әнкәй дип йөгереп кайтучы 5 лачыны, 5 терәге бар.
Сөбханалла, бәхетле нигез бу. Әниләр өчен йөрәк пәрәсе ничә яшьтә булса да сабый. Маһира апага да шулай. Инде улларының үз оныклары туса да, чәчләренә шал төшсә дә, бәбәкәйләрем дип эндәшә ул. Аларның борчу шатлыкларын сулышы белән туеп яши. Ей яны, балаларның әйтер сире юк, шундый. Йөрәтеп куйган шикелле бөтенесен сыдырып сөйләре билләре. Әнкәй бер чылма эшләп атады дигән. Аллага шөкер, бәхетле яшәсеннәр. Тигез гомер итсеннәр, бик акыллы булдылар балаларым, Аллага шөкер. Әти нәрәт биреп калдыралар. Шуны эшлә. Мин моны әйтәдер инде. Шу? Әнкәйнең иң яхшы дөньядагы иң яхшы әни инде. Һәркемгә шулай. Вакытында ашыланда да вакытында өйрәтте, дугалар өйрәтте безгә. Менә шул әнкәйнең әти белән әнкәй гел яхшы якка гына гел әйтеп чыгара торганнар иде. Кеше берсенә тия күрмәгез дип гел шулай яхшылыкка гына өйрәттеләр инде. Әле бу 5 малайның 15 другы киләдер, дусты киләдер. Шуларны ашатып, шуларны ишертеп, бер сүздә караңгы сүз, шәкер сүз әйтмичә, бергә уйныйдыр. Киемнәрне киптерәдер. Шуңа күрә 5 хәзер генә аңладык әнкәйнең, әтинең инде зур геройлык эшләгәннәр. Бер эш барыбызга әйбәт туры килгәнде. Заманасы шундый инде дигәндәй. Балачакта әтиләргә рәхмәт инде, өйрәттеләр, бөтен нәрсәгә өйрәттеләр дисең әйткәндә. Әнкәй киленнәрне безгә карамда ныграк ярата. Без берәр әйтә башlasак, киленнәрне ныграк яклыйлар. Хәзер дә шулай. Менә хәл кергәндә дә кая киленнәр ди сорады беренче сүзе. Киленнәр кызлары кебек инде. Маһира апа яшүсмер чагында юка иңнәренә ил белән бергә сугыш дигән афәтнең авырлыгын күтәргән. Эш сайланып торыр чак түгел. Көнне төнгә ялгап хезмәт куйдык ди. Урагында урдык. Бөтенесенә дә кайда әйтәләр шунда бардык. Бөтенесен дә эшләдек. Юа. Biz юаны күбрәк ашадык инде. Сәрдәне юа булмаган җирләр ашадык инде күбрәк. Булды яни. Аллага шөкер. Әбекәй үзе шыры авыр, яшәү кыен дип зарлануны белми. Кирәксә сөйләшүгә туры китереп шигырында әйтеп җибәрә. Җае чыкканда барлы юклыгына туй иткән чакларын искә төшереп, җырлап та ала. Куанычларда да, борчуларда да бер йодрык булып яшәүче гаиләдә килен кайнана мөнәсәбәте дә сакланырлык. Алар берсенә берсе бер вакытта каршы әйтмиләр. Әйтмәгән булсын колагы ишетмәсен. Менә 5 килен энә дә тыгып булмый бер-беребезнең арага. Менә шуның хәтле яхшы, әйбәт мөнәсәбәттә яшибез. Ни өчен? Әнкәйбез яхшы. Әнкәйнең кызы булмаганлыктан ул безнең барыбызны да кыз итеп кабул итте. Нык рәхәт итеп, яхшы итеп тәрбияләгән малайларын аңа карап без шулай булып тәрбияләнгәнбездер дип уйлыйбыз. Шәңгәлчәнне булгач, гел стой итеп кенә җайлап кына сорау бирәләр. Ничек син анда яшәргә дип. Синең әниң койнаның бит ул килен киләүче дип әйтәләр. Килен киләүче түгел мәйтәм, килен безне дә килә иде мәйтәм. Ну үзебезнең әни кебек якын ул дип. Шулай дип җавап бирә иде мин. 16 ел элек кенә килдем бу гаиләгә. Бик рәхәтләнеп кабул иттеләр. Батсадагы әнкәйем үземнең әнием булмагач, әнкәй миңа бик алыштырды инде үземнең әнкәй сыман. Бик күңел үсте инде шулай итеп кабул иткәч мине. Бик рәхәтләнеп яшибез. Әнкәй бик матур итеп ап-ак аяк-кышларын бәйләгән, ак яулыкларын кигән, шундый тәмле ис бөркелә. Назым мине күрсәтергә алып кайтты. Мин аны беренче көннән үк шуның хәл әнкәй белән әткәне шундый нык яраттым. Алар да миңа гел кызым дип тордылар. Мин дә 12 яшьтән әтисез калдым. Монда килгәчтән мин әтиле булдым. Әбекәйнең шундый җыр телле булуының, тормышны яратуының сире күңеленнән дога, теленнән изге теләк китмәүдер. Дин тоту тыелган чорларда да намазын калдырмаган ул. Замана яшьләренә дә аның үз киңәше. Сабырлык. Яхшы сүзләр әйтергә. Ул менә шулай булыгыз, менә булай булыгыз дип яхшы сүзләр әйтәсен бит инде балаларга. Кеше күлдерә күрмәгез. О, замечательно булып узган ölüm. Афтар итәсәкләр булып дитергән. Синерләр. Аларга шулай ни булмый, бәләкәй чакта. Тыңда булдылар Аллага шөкер.
Махира апа инде 9-нчы дистәсен вакласа да, йорт тирәсен гел барлап тора. Киленнәре бездән җитез әле ул. Тавык чебешенә дә күз кылак, чүп утаганда да безне тизләтә дип шаярталар. Гомер иткән ихатасын шулай тәрбияләп торырга күнеккән шул ул. Заманында Габдулла бу йортны һәр бүрәнәсен үзе барлап, Әсхәдуллиннарның нәсел җибе какшамасын, улларым чын ир егетләр булып үссен, нигез таралмасын дип салган. Ата-ана ялгышмаган. 5 ир егет киндек каны тамган җирдә 5 оя тергезеп, лаеклы гомер итә. Нурлы нигездә исә аларны әниләре каршы ала. Бәхетле ана, ак әбекәй улларына күңелендәге бар җылысының мыскалын да җуймый күчерә алган. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне кунакханәбезгә чакырабыз. Бу минутларда студиябызда язучы, драматург, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, язучыларның Абдулла Алиш, Туфан Миннуллин, Шәхиманур исемендәге премияләре лауреаты һәм Татарстан Акыл Милге агентлыгы директоры Хәбир әфәнде Ибраһим. Хәерле көн. Хәбир әфәнде, без сезне менә беләдерик, драматург буларак әсәрләрегезне караган бар, укыган бар. Менә сезнең проза китабы чыкты. Ул бәхетсез җаннар дип атала. Драматург кешенең прозага күчүе ничегрәк бара ул? Ул менә бик кызык килеп чыкты. Дөресен әйткәндә мин бит шуны дөрес әйттегез. Күбрәк драматург буларак танылдым, киносценарист буларак. Шуңа күрә әйтмәкче булам, менә ул күрәсен күңел таләбедер. Чөнки менә һаман бер төрле жанрда гына эшләү туйдыра. Мин төрле жанрда, төрлечә универсаль язучы, төрле жанрда төрлечә эшли алам, чөнки миңа ул җиңел бирелә. Менә мен әйтмәкче булам, бу китап турында инде шактый күләмле чыкты бу китап. Чөнки күрәсез соңгы елларда иҗат ителгән романнар, бәяннар кирде. Минем менә апостолларында бер абыем бар. Ул Талсуйда бу кадәр язмаган. Кайчан син беләсең бу әсәрләрне язарга дип миннән көлеп алган инде. Син бил булганасың каядыр, йөрисең, кайчан вакытта басын дигәч, мин үзем аптырап калдым. Китап язылган бит инде. Мен кайчан яздым икән бу әсәрләрне дип үзем уйга баттым. Менә шундый хәлгә тап булдым инде дәсен әйткәндә. Китап бәхетсез җаннар дип атала. Бу шушы китапка кергән бер әсәрнең исеме әллә инде менә шушы гомуми тематиканы, гомуми рухны чагылдырган исеме бәхетсез җаннар кемнәр турында? Менә бәхетсез җаннар инде ул безнең турында дөресен әйткәндә. Менә без бит инде шушында чор булды. Без агылдык, барыбыз да авылны ташлап, Казанга китеп бардык, Калага китеп бардык, шәһәрләргә агылдык. Монда беләсезме, монда шушындай бер төшенчә бар, маргиналь шәхес дигән әйбер. Ул кем ул? Ул менә ике арада калган кеше. Ул авыл кешесе түгел. Шәһәр кешесе дә була алмаган. Менә шушы геройлар ул минем геройларым. Алар фаҗигале язмышлы кешеләр. Ул без инде барыбыз. Сез дип әйтә алмыйм, но шушындайрак менә. Без дә шундайрак. Менә шушындай әйбер турында сүз бара монда. Менә бу бәхәсез җаннар романында ике анда кешенең язмышы, әтисе һәм малае, Нариман һәм аның улы Инсаф. Нариманның китәсе килми авылдан, ләкин аның кызы, йөргән кызы Дине. Моны көчләп диярлек Казанга алып китә, шәһәргә алып китә, ләкин ул анда бәхетен таба алмый, кире кайта. Чөнки ул авыл кешесе. Менә ул кыйып куйган була бит шундый авыл җегетләре. Ул Казанга китеп, Калага китеп бәхетле була алмый. Ул бәхетен таба барыбер авылда. Шул турда монда. Шуннан да без шәһәрдә яшибез дә, авылны сагынып яшибез. Бу инде адәм баласының бер шушындый җылытып тора торган катализаторы да инде уларның, сагышы да инде уларның. Мин сезнең "И туган җир" дигән мәсьәләгезне Татарстан журналында укыган идем. Менә бу китапка да кертелгән ул. Һәм аның азагы инде шунысын гына укысаң да күз яшьләренә буылып җылап җибәргә мөмкин. Төн авылга кайтып киләм. Күрәм, өйдә ут яна. Күңелемдә әни дигән күңелле уй йөгерә. Ялгышамын. Соңгы мәртәбә авылдан киткәндә, әни ягындагы утны сүндерергә онытканмын. Дип тәмамлана. Әгәр әле без бу тулы әсәрен укысак, нәрсә генә уйламабыз икән. Монда беләсезме, "И туган җир" дигән әсәр ничек язылды? Ул әни үлгәннән соң язылды. Әгәр дә әни исән булган чакта мин бу әсәрне яза алмыйдыр. Менә 90 яшендә китеп барды ул, бар сагындыра әни. Үзегез беләсез, һәркемгә әни якын. Әни бит инде әни. Әлбәттә. Якын, шуңа күрә сагындыра. Һәм шушы сагыну, шушы әсәрне язарга миңа тәрде. Анда әнинең менә шушы ничектер китү фаҗигасы. Бер караганда 90-га җиткән, инде яшәгән үзем белән. Барыбер әни, менә әнинең сагындыра, шушын әнинең сагыну тәсирендә язылган әсәр менә бу. Шушы "И туган җир". Беләсезме, тагын бер әйбер бар. Татарда кайбер рухи кыйммәтләр бар менә безнең татар милләтендә. Бар туган тел дибез, шулай бит. Бу көндә туган тел өчен көрәш бара. Бик күп күтәрелә менә бу проблемалар туган тел мәсьәләсендә һәм туган йорт дигән төшенчә дә бар. Безгә туган йортны
югалтырга ярамый. Ул безнең рухи кыйммәт. Чөнки ул безнең нигезебез, ул безнең башлангычыбыз. Кендек бавы. Без аңа битараф калырга тиеш түгелбез. Без туган йортларны ябып китергә тиеш түгелбез. Менә мин бүгенге көндә атна саен авылга кайтам. Анда минем авыл буш йорт. Кайтам, анда ремонт ясыйм, шунда иҗат итәм, һәм мин авыл белән береккән. Менә ул һәрбер кешегә дә миңа гына түгел, күп кешегә хас дип уйлыйм бу әйберне. Чөнки туган йортка кайтып керү үзе бер бәхет ул. Менә шул. Һәм авылларны без мәгән бары тик әлегә менә шул рәвешле генә саклап кала алабыздыр. Чөнки авылда калучылар азая, кызганыч инде өлкән буын китеп бара. Менә шулай шәһәргә китеп, шәһәрдә ничектер җанына тынычлык таба алмаган кешеләр менә шулай авылдагы нигезләрне карап, сипләп, менә шунда тормыш утын бераз саклап торсалар гына. Хәбир әфәнде, менә без бу көннәрдә Халыкара мөселман кино фестивале рухы белән яшибез. Менә шушы китапка кергән әсәрләрегезнең кайсысын сез киләчәктә шушы фестивальдә фильм буларак күрергә теләр идегез? Менә шул романның бәхәсе җаннарны мин киносценарий яза алам, чөнки аны төшерергә дә була. Анда беләсезме, без бит мин барыбер драматург. Без теге ничектер кайбер прозаиклар кебек су кушып язарга өйрәнмәгән. Безнең һәрбер сюжет анык, ачык. Динамика көчле бездә, композиция көчле. Шуңа күрә без теге кырыйга, сулга җирмибез, турыдан-туры барабыз. Чөнки безнең пьеса язганда сюжет булырга тиеш, һәм динамика булырга тиеш. Шуңа күрә без шушы менә мин язу мәсьәләсендә әйткәндә, шушы әйберне мин анда минем драматургия күрелеп ята. Шуңа күрә бу әсәрләрнең теләсә кайсын алып кино төшерергә була һәм спектакль куярга була. Һәм менә кстати дигән сүз ул татар сүзе, кыстырып кую дигән сүз. Кстати, менә бу нидә? Бәхәс җаннарның икенче кисәген аны инде халык театры пьеса итеп куйды. Һәм бик уңышлы барды. Чыннан да драматург булу да бик җиңел түгелдер дип уйлыйм, чөнки Мөхәммәд Аби Мәһдиевнең бер әсәре чыккан, Күчмә театрда куйганнар инде аны. Бик авырлык белән куйганнар, аны репертуардан алганнар. Мөхәммәд Аби шул турыда язганнан соң булай ди. Туфан Абдулович Миннуллиннан сорыйлар икән. Драматург булу авырмы дигәч, мин аны белмим, әнә Мөхәммәд Мәһдиевтән сорагыз дип әйтә ди. Менә шуңа шикелле драматургия эше дә бер дә җиңел түгелдер. Шуңа күрә сезгә иҗади уңышлар телибез, Хәбир әфәнде. Нәрсәдер укырга телисез бугай? Юк, менә әйтмәкче булам, менә ничек прозага күчтем дип дөресен әйткәндә, менә бу, беләсезме, менә иҗат кешесен чагыштырырга була алмагач белән. Менә алмагач үсә, аннан соң чәчәккә ата, аннан соң алма бирә башлый. Кайбер алмагач соңга калып бирә, шулай бит инде. Кайберсе тизрәк бирә. Менә минем өлгереп җитү, менә җиттем менә мин хәл өлгереп. Минем яшем бар шактый. Шуңа күрә, өлгереп җитү ул күпмедер ди, менә ничек тә битим. Ниндидер бер һәр кешенең үзенә бер төрле була ди. Алмагач ничек бирә, алмагачны. Язучының да өлгереп җитүе ул инде җимеш бирүче килеп җитә. Менә шуңа күрә әйтмәкче булам, менә мин бер шигырем бар, үземнән көлебрәк яздым, булай дип укысам ярыймы? Әйдәгез тыңлайган. Нигә булай? Сусыл бодай. Соңлап кына өлгердең син. Сирәлдем мин ничә еллар. Ачылдым тик 40-тан соң. Әйттеләр гел, алгы сафның син артыннан атлап барчы. Җитешәсе иде, тук башакның бөртекләре кыелганчы. Бу инде теге кымын кыелганчы дигән килгән шул әзрәк. Менә шундый рәхшә. Шуннан да шактый гына кызыклы китап, бәхетле китаплардан булсын. Яңа әсәрләр. Китап инде сатылып бетә. Менә бу ел чыккан, сатылып бетә. Мин үземне шаккаттым. Мин, кстати, популяр булудан куркам. Ничек куркам популяр булудан? Чөнки популяр булып китсәң, халыкның нинә таләбенә, халыкның соравына туры килеп яза башлыйсың. Чөнки менә ул әйбердән куркырга кирәк язучыга. Чөнки ул вакытта аның сифаты да кими китапның, шуңа күрә нидә, шуңа күрә үз юлыннан барырга кирәк язучыга. Нәкъ менә шушы юлдан тайпылмыйча иҗат итәргә насыйп булсын дип теләп калабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сездә иҗат юлыгыз озын булсын. Студиябездә кунакта язучы, драматург, күп санлы әдәби премияләр лауреаты, Татар акыл милке агентлыгы директоры Хәбир Ибраһим булды. Кунагыбыз белән саубуллашабыз, Манзара үз эшен рекламадан соң дәвам итәр. Манзара тапшыруының җомга чыгарылышын Догалы җиһан сәхифәсе дәвам итәр. Төбәкләрдә дини яшәеш ни хәлдә икән? Әйдәгез біз моны Ләйсән Хәснуллинадан сорыйк. Ассаламу алейкум, Ләйсән. Ва алейкум ассалам, рәхмәт Илдар, Гөлназ. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм дин кардәшләребез, җомга көне мөбарәк булсын.
Казандагы Гаилә мәчете ислам дини нигезләре курсларына чакыра. Укыту Татарстан мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан расланган программа нигезендә алып барылачак. Бу хакта мәчетнең матбугат хезмәте хәбәр итә. Иратлар һәм хатын-кызларның укулары аерым оештырыла. Мәктәп яшендәге балалар өчен төркем туплау күздә тотыла. Дәресләр эш һәм ял көннәрендә иртән, көндез һәм кич узар дип көтелә. Дәвам итеп Мәскәүгә юл тотабыз. Мәскәүдә бу көннәрдә генә Корбан фест фестивале оештырылды. Фест сүзе фестиваль дигән аңлата. Әлеге бәйрәмгә Мәскәүдә яшәүче милләттәшләребез гаиләләре, дуслары, туганнары белән килгәннәр. Иртәнге 10-нан әлеге фестивальгә халык агылды. Бирдә һәркем үзенә яраклы шөгыль тапты. Балалар өчен дә аерым мәйдан чыгышлады. Конкурслар, мастер-класслар, концерт һәм әлбәттә инде файдалы очрашулар, аралашу бәйрәмгә ямь өстәде. Ике малай белән килдем, апай белән ул монда бераз җиде кибетләр карый. Безгә бик ошый бу праздник. Мәскәүдә не так часто бывает мусульман бәйрәмләр, но недалеко монда торабыз и очень шатлык монда килергә. Бу чараның төп максаты рухи әхлакый кыйммәтләрне, сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыру, милләтләр ара һәм дин ара татулыкны ныгыту. Фестиваль программасында крәш, волейбол, җәйдән ату, регби, пейнтбол буенча ярышлар, Мәскәү мәчетенә виртуаль экскурсия мөмкинлеге каралган. Шулай ук хәләл ярминкә, балалар мәйданчыгы эшләде. Соңыннан тәмле плаудан авыз итәргә дә мөмкин булды. Корбан фест башкалада 3нче тапкыр Россия мөфтиләр шурасы ярдәм белән үткәрелә. Без аны уздырабыз тышта. Һәм дә Аллаһка шөкер бүген кояшлы көн. Һәм дә балалар инде үзләренә эш табалар дигәндә төрле конкурслар уздырабыз, квестта уздырабыз. Һәм дә башка батутларыбыз бар. Һәм дә башка шундый балаларга кызык булган нәрсәләр бар. Ул беренчедән, икенчедән дә аларның әти-әниләренә дә шулай безнең яктан бик күп конкурслар бар, сәхнә бар. Корбан фест дөньяны яхшырак итәргә теләгән төрле милләт һәм дин кешеләре өчен бердән мәйданчык булып тора. Ул күптәнге дуслар белән күрешү генә түгел, яңа танышулар, кызыклы шәхесләр белән очрашу һәм халыкларның бай мәдәни мирасы белән таныштыру урыны да. Кырым һәм Севастополь мөселманнары диния нәзарәте Симферопольдә файдалы гыйлем ислам мәктәбе оештыра. Биредә 6 яшьтән 13 яшькә кадәрге балаларны чакыралар. Бу хакта Россия мөфтиләр шурасы хәбәр итә. Файдалы гыйлем ислам мәктәбендә дәресләр уку елы дәвамында һәр шимбә узачак. Биредә балалар тәҗвид кагыйдәләре буенча Коръән укырга, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям тормышын өйрәнәчәк. Шулай ук аларга яңа сүрәләр өйрәнеп, ислам нигезләре белән танышу өчен зур мөмкинлек ачыла. Моннан тыш балаларга зиһен үстерү уеннары, спорт чаралары да каралган. Мәктәп ачылышы 8 сентябрьдә көндезге саат 11дә булачак. Файдалы гыйлем ислам мәктәбе мөгаллимнәре ата-аналарга укыту программасы турында сөйләячәк. Казанда күренекле татар мәгърифәтчесе, дин галиме һәм шаһид Вәлиулла хәзрәт Якуповның истәлегенә 7нче тапкыр Якупов укулары була. Шара Мөхәммәдия мәдрәсәсендә Вәлиулла хәзрәт Якуповның дини мирасын барлау максатыннан үткәреләчәк һәм бөтен Татарстан, Россия мөселманнарын җыячак. Бу турда Татарстан мөселманнары диния нәзарәте матбугат хезмәте хәбәр итте. Вәлиулла хәзрәт берничә публицистик басманың, Иман, Вера газеталарының, Мусульманский мир, Иман нуры журналының еллык мөселман календарының шеф-редакторы була. Казанның Апанай мәчете имам хатибы һәм Мөхәммәдия Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректор булып хезмәт куя. 1998 елда Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары, вакыфлар рәисе итеп билгеләнә. 2002 һәм 2006 елларда мөселманнар съездында әлеге вазифага кабат сайланып куела. Вәлиулла хәзрәт Якупов Россиядә беренче ислам әдәби нәшриятына нигез салучы, күп санлы дини һәм тарихи хезмәтләр авторы буларак та билгеле. Мөхтәрәм дин кардәшләребез, бүгенге көн кичәге хаталарыбызны төзәтер өчен Аллаһы Тәгаләдән бирелгән бер бүләк. Яңа хаталар кылмыйча, булганнарын төзәтеп яшәргә насыйп булсын. Бүгенге җиткән мәгълүматларым менә шулар иде. Аллаһы Тәгалә кушканнарын үтәп тойганнардан тыйлып яшик. Илдар, Гөлназ. Рәхмәт Ләйсән. Ислам мөселман дөньясыннан шактый гына әтрафлы яңалыклар ишеттек. Дөньяда, җиһанда, социаль тормышыбызда, мәдәни өлкәләрдә нинди яңалыклар бар икән? Аларны инде хәбәрләр чыгарылышыннан белербез, ә манзара үзенең эшен берничә минуттан дәвам итәр.
Исәнсез, хөрмәтле тамашачылар, манзара тапшыру үз эшен дәвам итә. Хәерле көн, телевизор караучы мөхтәрәм милләттәшләребез. Гадәттәгечә нәкъ бу урында астрономик мәгълүматлар җиткереп алыйк. Кояш 4 сәгать 59 минутта бүген чыга һәм 18 сәгать 22 минутта бай. Һиҗри ел исәбе буенча Зөлхиҗҗә аеның 27нче көне икәнен дә искәртик. Бу мәгълүматлар Казан шәһәренә нисбәтле. Бүген сентябрьнең 7-се, җомга, иртәгә 8 сентябрьдә Россиядә финансистлар көне, журналистларның халыкара теләктәшлек көне билгеләп үтеләчәк. Шушы бәйрәм белән әлеге тармакта хезмәт куючы барлык тамашачыларыбызны һәм үзебезнең коллегаларыбызны инде бүгеннән үк тәбрикләйбез. Апас районының Ширмешән авылында шаулап-гөрләп Корбан бәйрәме уздырылган. Күңелләргә тәкъвалык өстәрдәй нурлы вакыйгадан безнең репортаж. 14нче халыкара Казан мөселман кинофестивале дәвам итә. Кино иң мөһим сәнгатьләрнең берсе икәненә инана барабыз. Кичә ниләр булды? Кинофорум көндәлеген бергәләп карарбыз. Җомга көннәрендә без сезнең игътибарыгызга рухи җырлар һәм мөнәҗәтләр яңгыратабыз. Мифтахетдин Акулла заманында булай дип язып калдырган: "Байлык өчен илен көнен саткан кеше ике дөнья өчендә ул явыз" дигән. Шул рәвешле без менә әлеге мөнәҗәтләрдә күркәм нәсихәтләр һәм матур вәгазьләр дә ишетәбез. Дуга кылыйк без. Кул тотып бергә йотылып нурга дуга кылыйк без, өмет китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен.
барлык җинаятьләр китсен, акыл саф тойгылар бирсен, тормыш гүзәллеге артсын, яңа таң атсын. Хөрмәтле тамашачылар, кунакханәбезгә рәхим итегез. Мөселман кинофестиваленең бер катнашучысы, Германиядә яшәп, бүгенге көндә Казанда гомер итүче милләттәшебез, күренекле кино эшлеклесе һәм тележурналист Насур Йөришбаев. Хәерле көн. Хәерле көн. Сезнең инде Мөселман кинофестивалендә беренче генә катнашуыгыз түгел, хәтта башланган елларыннан ук менә шушында бергә кайнап йөргәнсез шушы фестивальнең эчендә. Менә шушы елларга күзәтү ясасак, бүгеннән һәм менә хәзергәчә фестиваль ничек үзгәрде, сездә нинди тәэсирләр уята? Хәерле көн. Шушы мотор тапшыруга чакыругыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Казан Мөселман фестиваленә мин инде 5нче тапкыр киләм. Беренче фестивальгә оештыручы буларак килдем. Бunda ул вакытларны йөгереп шушы фестивальне оештырган кешеләрнең арасында мин дә бар идем. Пароходларда йоклап, Иделдә бик кызык вакытлар булды. 4 фестивальгә үземнең кинолар белән катнаштым. Бүгенге хәзерге кино нигез йорт дигән кино 4нче кино. Менә бу нигез йорт ул нәрсә турындарак, аның фабуласын гына булса да әйтеп узыйгыз. Нигез йорт дигән кинога мин булай гади генә килеп эләкмәдем. Дөресен әйтим, ул ничектер минем автобиографик, минем язмышыма бәйләнгән. 38 ел читтә йөреп, 38 ел элек йорттан чыгып китеп, нигез йортыман дөнья буйлап йөреп, былтыр үзебезнең нигез йортка кире кайттым Уралга. Безнең нигез йортыбызда яшәгән бер апа, Мәүлидә исемле апа мәрхүм булган, вафат булган, балалары юк һәм йорт буш тора. Миңа апа шалтырата, Мәлгый апа, Насур ди, безнең йортыбыз буш тора, нишләргә кирәк? Мәйтәм, тотып торыгыз, тимәгез, бирмәгез берсенә, мин кайтам да сатып алам. Тез генә кайттым да сатып алдым. Һәм мулла чакырып, азан кычкыртып. Азан кычкыртып, почмакларына барып, рәхәтләнеп, утларын керттем, бөтен нәрсәсен чистарттым, хатын-кызлар килеп, субботники саздылар. Һәм беренче төн үзем генә куркам йокларга, йоклап китсәм, тәмтешемә әти белән әни килеп мине тиргәмәсләр микән? Кайда йөрдегез син, шалтай-балтай дөнья буйлап? Куркам бит. Шушы гомер 38 ел буена кайтып кирдең, нәрсә әйтәләр икән дип куркып ятам, йоклый алмыйм. Мәйтәм турып, утны кабызып китап укыйм әле. Гөл Галимҗан Гыйльмановның минем университетта укытучым иде. Аның китабы йөри үзем белән. Битен ачкан идем, нигез йорт дигән хикәягә килеп юлыктым. Шул хикәяне укый башладым. Иртәгә кадәр 4 тапкыр чыктым шуны. Һәм арып, үземдә сизмәстән китапны күкрәгемә куеп, йоклап киткәнем. 8 сәгать йокладым. Нәкъ сезнең фикерләр, нәкъ сезнең кичерешләр язылганмы? Минем фикерләр, минем кичерешләр дә язылган, ләкин анда бер әби язмышы язылган иде. Һәм шунда ук мин Галимҗан абыйга шалтыраттым Казанга. Галимҗан абый, сезнең хикәягез бик ошады, шуның турында сценарий язсам ярыймы? Нәрсә уйлыйсың, шуннан да хот унны язды. Яздым да Казанга җибәрдем. Беренче минем үтте сценарий. Акча бирделәр, рәхәтләндереп төшердем шул киноны. Бу фильмның жанры, ул нәфис фильмме, документаль фильм рәвешендәрәк булачакмы, ничегрәк? Бу фильмның жанры, мен трагедия жанры төшергә әйткәнем, ләкин килеп чыкты ничектер якынрак, мелодрамага якынрак, чөнки продюсерлар минем трагедияга каршы чыктылар. Син нәрсә, монда концлагерь төшергә йөрисеңме дип. Мәйтәм, бу ялгызлыкка сез әле кергәнегез юк, ялгызлык белән очрашканыгыз юк, мәйтәм, бу концлагерьдан да хужрак. Мен шундай трагедия иттереп, шаң суарга әйткәнем. Әниләрне, бабаларны, үзегез балалары исән чакта нишләп картлар йортына кертәсез? Нинди нәрсә ул? Картлык, язгызлыктан авыррак нәрсә юк дигән нәрсә турында инде. Ләкин шулайрак йомшаграк килеп чыкты. Ләкин шуңа карамастан ялгызлыкның күзендә аның хот Германиядә, хот Америкада, хот Татарстанда, хот Уралда ялгызлыкның күзендә сагыш һәм күз яшьләре. Һәм инде менә шушы фильмны караган күп кенә тамашачыларыбыз бәлки менә ниндидер бер гыйбрәт алырлар. Киләчәк буларга тапшырырлык ниндидер фикерләр, үзләренең балаларына нинди фикерләр җиткергә кирәклеген аңларлар. Шулай бит. Нәрсә җиткергә теләдегез? Беләсеңме, кино, нәрсә ул кино? Мин киноны кешегә гыйбрәт булсын, нәрсәләр күрсәтеп, кешеләр уйлансыннар дип шуның турында уйлыйм. Мәсәлән, шушы кино төшерү алдына мин картлар йортына бардым. Шагыштырдым, Германиядә картлар йортын, Россиядә картлар йортын. Беләсеңме, бер картлар йортында бер әби утыра елап, үзе генә почмакта
шундай ниләр диварларын буялган инде элекке вакытта кебек буяулар белән күк төсле инде үзегенә утырам әйтәм әбием сезнең туганнарыгыз бармы уланнарыгыз балаларыгыз бармы бар ди кыз бар ди ерак яшәми ерак түгел генә ди монда ди 2 катлы йорты бар ди машинасы бар ди әйбәт эшлиләр киләмесең килеп карыйлармы әйе ди аена бер рәт килә ди әйтәм аена бер рәт әйе ди пенсия алган вакытка килә ди ни аяныч әйтәм сез кызыгызны ничексең яратасызмы соң Ай, улым ди, ничек яратмыймсың ди. Ул минем бердән бер кызым ди. Яратам, конечно ди. Вот менә шундый галәмәт. Тагын бер егет. Әтисе Камчаткада эшләде Советлар Союзы вакытында. Малае Казанда укый. Малаена 400 сум акча ебәреп торды айына. Уйлап карагыз, ул вакытны студентлар вакытында без 30 сум ала идек Казан университетында укыганда стипендия. Хәзер кайтып әтисе картайды 85 яшьлек бабай, шу малай әтисен картлар йортына узатты квартирасын алыр өчен. Сорадык, нигә алай эшлисең дип. Так это же старик дигән була. Он чем не сделает ди. Вот уйлап карагыз. Аемында инде фикерләр бихисап. Нәрсә дип бихисап. Ләкин минем кинода бу happy end булып бетте. Мин артын сөйләп битермим. Чөнки киноны кайда күрә алабыз шуны әйтик. Җомга көнне Сәгать 12-дә Ривьерада, беренче залда. Рәхим итегез. Ягъни бүген көндез без инде тамашачыларыбызны менә шушы фильмны карарга, уйланырга чакырабыз. Нәсир әфәнде, сез үзегез кино дөньясында менә шундый уникаль шәхес дип әйтик, сез режиссер да, сез сценарий авторы да, сез кинооператор да, телевидение операторы да, һәм үзегез актер буларак та үзегезнең фильмнарыгызда уйнаганыгыз бар. Капкада мәсәлән шулай бит. Ә менә бу фильмда сез уйнамыйсыз. Актерлар кемнәрне күрәчәкбез экранда? Бу киноны мен үземнең туган ягымда Уралда төшергә иткән идем. Шушы нигез йортта барысында көйләдем, ниттем, шушы сценарийны шушы урынга туры китереп яздым. Һәрбер бурылышын, һәрбер пешмәгән картлар йортын инде менә бирделәр, урыннарын таптым инде. Ләкин артистлар бездә халык театры бар, ләкин тартмыйлар шушы кино өчен батмый. Шуңа миңа әйттеләр инде Түбәнәк авылына Туймазы театрында, Татар театрында бик әйбәт артистлар бар дип әйттеләр. Фәнир Абигалимов, безнең спонсор, ул анда Түбәнәк дигән авылданың бабайлар утары бар. Ул безне ашатты, эшертте, бензинын бирде, йоклатты. Бик әйбәт кеше, шундай әйбәт кеше. Шул Туймазы театрында артистлар уйнадылар. Бик әйбәт уйнадылар. Минем үземдә исләрем китте, бик әйбәт уйнадылар. Римма Пакульчарова һәм Залялов Алик. Инде әлеге фильмга фестивальдә уңышлар телибез. Насир әфәнде, менә сезнең инде мөгаен уйларыгызда киләчәккә планнар бардыр. Менә хәзер Казанга кайткач, күңелегездә нинди фильм төшерү турында уйлар биреләнә? Рух кирәк. Рух. Укытып кына, режиссер итеп кенә мәткинә төшер дип, ул бит трактор түгел, килдең дә ачтың да киттең, эттердең, кайтып бикләп куйдың да кайтып киттең ягә. Ул башта иҗат ул, иҗат аны төннәр буе уйлыйсың, көннәр буе уйлыйсың. Аның өчен вакыт юк. Ул шундый нәрсә ул. Аның өчен рух кирәк. Нәрсәдә турга тиеш. Моң. Иншалла. Без менә шушы сезнең хыялларыгызның гәүдәләнеше турында сөйләшергә кабат шушы студияда әле очрашырбыз дигән өметтә калабыз. Иншалла. Өмет итәм. Рәхмәт. Рәхмәт Гөлназ. Рәхмәт Илдар. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта күренлектә кино эшлеклесе, телевизион журналист Нәсир Йөришбаев булды. Тапшыруыбызны арча якларына кайтып дәвам итәрбез һәм сезгә хезмәттәшебез Фәридә Тухфатуллина әзерләгән видеозманы тәкъдим итәбез. Ул Мирҗәм авылының тарихы белән таныштырыр. Мирҗәм. Калкулыклар, кырлар арасына сыенып, ят күзләрдән качарга теләгәндәй аулакка урнашкан бу авыл. Казан арты җирлеген яхшы белгәннәр аны еш кына Әтнә районының Мәрҗән авылы белән дә бәйләп карыйлар. Алар икесе ике авыл, әмма тарих битләрен барлаганда уртак сахифәләренә юлыгасың. Аның чыгышы белән дә ул бик борынгы авыллардан түгел, менә 18 гасыр урталарынан гына узып киткән генә авыл. Ул дөрестән дә Әтнә районы Мәрҗән дигән авылдан 27 иркеше урман кисәргә килеп, аның Миргам дигән аларның бригадирлары булган үткән кешеләре. Башта ул аталган Мирҗән пушинкасы дип, Мәрҗән пушинкасы дип йөрткәннәр дә, аннан соң тора бара инде менә шушы Мирганга калган. Менә Санкт-Петербургтагы менә бу архив документларына караганда 1782 елда ул Мирган дигән исем белән аталып китә башлаган. Монда инде бөтенесе 160 кеше мәчете булган. Анда 27 некрещенных татар дип язылган.
Бу авыл башланган вакытта шул вакытта аларның менә димәк алар ислам динен кабул иткән булганнар инде. Бу вакытта мәчетне салып, мәчетле булганнар инде уже. Биредә Миргам атлы остап улы һөнәрче көн күргән. Аның исеме еллар узгач, әллә исемне матурлау нисбәтеннән, әллә җирле халыкның сөйләшенә мөнәсәбәтле Миргамнан Мирҗәмгә үзгәрә. Бу вакыйгалар авыл кешесенең тормышына әллә ни зур йогынты ясамый билгеле. Ә менә шушы җирлекнең горурлыгы булган мәчет манарасы киселү Мирҗәмлеләр өчен зур фаҗигага әверелә. 1905 елда салынган Аллах йортыннан азан тавышы 1929 елга кадәр яңгырый. Замана җилләренә ияреп, мәчет мәктәп итеп үзгәртелә. Моның муллаларын, мәзиннәрен инде кулга алып җибәрәләр мәзинне сөргөнгә. Мулланы белгілі булмый, аның менә оныклары кайтып сөйләшкәне, ул инде атылган була, аны аталар алып китеп, шуннан соң без аның ниләрен белмибез. Менә бу мәчетнең ул вакытта мәктәп булгач әле манарасы тора. Менә сугыш башланыр алдыннан 40-нчы елны монда килә бер укытучы Хаҗип дигән. Шул укытучы кисеп төшерә дә, аны соңына сугышка алалар, сугышта ул халыкка кайтмый инде бүтән. Менә аның тарихы шул. 90-нчы елларда авылның горурлыгы герой шәхес Нәкиб Сафинның балалары һәм җирле халыкның тырышлыгы белән яңа мәчет салына. Ә иске мәчет бинасында бүген мәдәният йорты эшли. Һәм иң кызыклысы, күңел ачу чаралары гына түгел, биредә әдәби кичәләр, язучы шагыйрьләр белән гамьле очрашулар оештырыла. Дини һәм әдәби мәдәни тормыш бер-берсенә мәрҗәндәй бәйләнеп бара. Исеме дә мәрҗәндәй матур авылда тарихи сәхифәләр онытылмый. Хөрмәтле тамашачылар, Мөселман кинофестивале турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Студиябездә чираттагы мөхтәрәм кунакларыбыз Мөселман кинофестивалендә катнашучы авторлар Марсель Мәхмүтов һәм Рафил Галимуллин. Хәерле кунакларыбыз. Катнашучылар исемлегендә сездә бар һәм ул кыска метражлы фильм буларак милли кино номинациясендә сез Иман нуры дигән фильм тәкъдим итәсез. Һәм минем белүемчә, ул фестиваль өчен төшерелгән, махсус фестиваль өчен төшерелгән фильм түгел, социаль проект. Идеясы ниндирәк аның, сюжеты ниндирәк дип әйтик. Аңлатмай үтегез әле. Бу идея Иман нуры дип аталган Нагорный бистәсендә урнашкан мәчеттәге Нияз хәзрәт тарафыннан килә. Белгәнегезчә, Мәскәүдә елда зурлап, улылап безнең Мөхәммәд галәйһиссәламның туган көнен Мәүлид бәйрәмен үткәрәләр. Без Казанда да үзебездә шундый бәйрәмне булдырырга булдык. Һәм Нияз хәзрәт безгә ничегрәк үткәрик дигән тәкъдим белән Ләйлә Салахетдинова дигән сценарист кино Мәүлид дип аталган шушындый бер проект тәкъдим иттеләр. Һәм шушы проектка без шушы менә кыска метрлы Иман нуры дигән фильмны төшердек. Бу менә әйтеп кабатланам, Нияз Илдарович, Нияз хәзрәттән килгән инициатива. Фильмның фабуласын кыскача гына әйтеп үтсәк, бик зур серне ачу булырмы? Юк. Бизнесмен турында шушы гади тормышта шушы бик бай бизнесменның шушы дин юлына тап булуы турында бик гади сюжет, теге күзәтелә. Бунда бу бик зур гына строительный фирманың җитәкчесе булып эшли, һәм аңа кичкенә генә заказ килеп ләгә, имеш ниндидер бер бинаны урыннан алып атырга. Ул анда үзе барырга, үзе бара анда һәм аның мәчет икәнен күрә. Экранда без сезнең үзегезне күрәчәкбезме? Менә әйтегез әле. Без бу кыска метрның режиссерлары буларак кадрда юк. Кадрда юк, ләкин Рафил Галимуллин кичкенә генә 3 секундлык эпизодта хәзрәт ролендә күрә аласыз. Тагын кемнәр булачак экранда? Экранда Галескар Камал театрының әйдәп баручы артисты Эмиль Талипов, шулай ук Идель Киямов, таныш исемнәр. Абри Хабриев, Ләйлә Салахетдинова эпизодический рольдә. 4-5 кеше уйный торган фильм. Артык теге зур игровой моментлар юк. Более актер осталыгына куелган фильм. Менә сез фильм төшерү тәҗрибәсенә ия. Бездә бит инде татар киносы бармы, татар киносы юкмы дип сөйләшә кергән кинолар туа тора, фестивальләр бара тора дигәндәй. Менә кино төшерер өчен шундый тулы метрлы, тулы канлы фильм төшерер өчен нәрсә кирәк?
Акчада гынамы бөтен хикмәт? Юк. Акчада гына хикмәт түгел, беренчедән идеялы булу кирәк, рух идея кирәк, инициативалы булу кирәк. Команда кирәк кешеләр. Моның белән янып яшәргә кирәк. Бу миңа калса һәрбер эшкә ничектер килешә шулай. Ну, акчада түгел дип хикмәт. Мәсәлән, Аның акчасы юкта инде безнең кинога әле төшерүдә. Чөнки пока фильмнарга зур акча бүлү өчен әле бездә теге яхшы анда качественный материал чыгарга кирәк. Әлегә ул безнең татар индустриясендә авыр бара бит. Барыбер әле без киноиндустрияны әле күзәтәбез генә, күзәтү стилендә генә. Менә азмы күпме тәҗрибә туплана башлады. Хәзер инде шушы эшне дәвам итәргә теләк бармы күңелдә? Әлбәттә, без моның өстендә эшлибез һәм дәвам итәбез. Шулай ук быелга да без инде 30 минуттан торган кыска метрлы фильм төшерергә ниятләдек. Шулай ук исламга бәйле рәвештә төшерәчәкбез. Шулай ук шушы проектның җитәкчесе Нияз хәзрәт, сценарист Ләйлә Салахетдинова һәм шушы фильмда күп кенә танылган артистлар, Казаныбызның күп кенә танылган артистлары булачак. Быел да шул команда булачак инде. Менә Мөселман киносы фестиваленә Казанга бик күп танылган кино әһелләре килде бөтен илләрдән. Һәм шушы фестивальнең кыйммәте ул үзеңнең әсәреңне тәкъдим итү генә түгел, менә үзеңнән күпкә тәҗрибәлерәк кешеләрдән ниндидер сабак алу, алардан осталык дәресләр алу. Вакыт табасызмы йөрергә? Башкаларның әсәрләрен, фильмнарын карарга, кемнеңдер лекцияларын тыңларга, очрашуларга йөрергә. Кызганыч, без теге фестиваль форматында аны карарга өлгермибез, но без үзебезнең коллегаларны читтән күзәтеп, белеп торабыз, күзәтәбез, алар нәрсә белән шөгыльләнгәннәрен. Ул безгә кызык. Аларга да кызыктыр, чөнки барыбер бер Казанда кайныбыз дигәндәй. Монда шул кадәр кино төшерүче компаниялар бик күп түгел, 30-50 түгел анда. Бик әз, шуңа күрә без күзәтәбез үзебезнең коллегаларны. Менә алга таба фильмнар эшләргә кирәк икәнлеген беләбез бит инде. Ниндирәк темаларны алырга кирәк дип саныйсыз? Миңа калса социаль темалар, менә социаль проектлар һәм социаль темалар һәрвакыт актуаль булачак. Бу бер. Икенчедән, миңа калса үзебезнең милли һәм националь проектларыбызны күтәрергә кирәк, чөнки бездә бу кызганычка каршы әлегә бик сүлпән. Өченчесе менә мин бик зур хыялым бар, ул үзебезнең спорт өлкәсендә берәр нинди проект фильмнар төшерү, чөнки безнең Казан калабыз белгәнебезчә Россия Федерациясенең спорт шәһәре. Һәм бездән чыккан бик күп танылган спортчылар инде дөнья күләм танылып киләләр. Спорт темасына бер нинди фильм юк. Димәк, бу темага да алынырга мөмкинсез, андай ихтимал бар. Бәлкем. Яхшы, көтәбез. Бәлки бу соңышлырак та булыр әле, чөнки спорт ул акчалырак җир. Менә сезгә нинди шәп идея. Уңышлар сезгә, егетләр. Рәхмәт. Һәм тамашачыларыбызны әлбәттә инде шушы кунакларыбыз әзерләгән Иман нуры дигән фильмны карарга чакырабыз. Фестиваль көндәлеген программасын күзәтеп барыгыз. Рәхәтләнеп барып карарга һәм үзегезнең фикерләрегезне тупларга мөмкинлек булачак. Без исә Свет Вера фильмы белән Мөселман киносында катнашучы авторларыбыз Марсель Махмутов һәм Рафил Галимуллин белән саубуллашып, фестиваль көндәлегенә тукталабыз. Кичә ниләр булды икән? 872 көнлек тоткынлык, ачлык, өметсезлек, мәхшәр. Моннан 77 ел элек Бөек Ватан сугышының иң фаҗигале, хәсрәтле вакыйгаларыннан берсе Ленинград блокадасы башлана. Сугыш башланганда шәһәрдә 2,5 миллион кеше яшәгән булса, Камалышта 2 миллион кешенең, шул исәптән 400 мең баланың гомере өзелә. Менә шушы фаҗигале вакыйгаларны истә тотып, Ленинград шәһәре герой шәһәрләребезнең берсе исемен йөртә. Санкт-Петербург исеменә безнең вакытларда аның исемен алыштырган вакытта да нәкъ шул уңайдан бәхәс чыккан иде. Менә шушы Ленинград блокадасының курбаннарын, алар турындагы хатирәләрне югалтырмау өчен, бәлки шул атаманы саклау кирәктер дигән фикерләр дә кузгалган иде. Бүген Ленинград блокадасы башланган көн. Шул уңайдан хәбәрчебез Рамис Сафин әзерләгән махсус видеоязма. Санкт-Петербургның иске урамнары һәм елга ярлары буйлап йөргәндә, аның һәр йорты, һәр тыкрыгы моннан 70 ел элек булып узган котыш-көч көннәрне хәтерләтә сыман. Менә Нива елгасының бу урыныннан сугыш елларында Ленинградлылар озын чиратлар торып эшәр өчен су ала торган булганнар. Сөйләүләренә караганда, су алырга килүчеләрнең кайберләре хәтта чират җиткәнендә көтеп җиткерә алмыйчан, я ачлыктан, я зәмһәрир суыктан катып үлгәннәр. Шәһәрдәге блокада музеенда да бу хакта һәм шул көннәрнең ерак хатирәсен саклаган байтак уникаль экспонатлар саклана. Кешеләр яши торган бүлмәләрен җылыту өчен менә шундый кичкенә мичләр, ягъни буржуйкалар ясаганнар. Это буржуйка композитора Асафьева.
Таким образом, она мемориальная, так же, как рядом стульчик знаменитой актрисы Богдановой Чесноковой. Вот если блокадное самое страшное время на буржуйке, алюминиевая кружка, алюминиевая кастрюля, алюминиевая ложка, чашка, уже, казалось бы, не до фарфоровой чашки, не до красивой посуды, то рядом у нас буфет, в котором собрана красивая посуда, которая была почти в каждом доме. Музей залларында татарларга кагылышлы экспонатлар да бар. Менә бу татар киемнәре блокада көннәрендә сугышчылар һәм шәһәр халкы алдында чыгыш ясаган татар балаларының сәхнә костюмнары. Илдә сугыш, шәһәр чалганышта булса да, ил җитәкчелеге аз гына булса да халыкның рухын күтәрү максатыннан концерт бригадалары оештырырга карар чыгара. Партия кушуы буенча бар тик балалардан гына торган шундый төркемнәрнең берсен Аркадий Орбут оештыра. Ул безнең илнең халык биюләрен куя. Менә ул халык биюләре арасында бер бию татар малайлары. Менә шул биюләрне бу балалар Аркадий Ильич Омар белән бөтен фронтларда күрсәтеп чыгалар. 3000 концерт бирәләр. Блокадный көннәрдә генә. Шунсы сөенечле, әлеге малайларның сугышчылар алдында чыгыш ясаган вакытлары әлеге уникаль кадрларда безнең көннәргә кадәр сакланып калган. Менә ушы кабзаларда менә шул балалар татар малай биюен бийләр. Менә карагыз бу балаларга, бу илне җиңәргә мөмкинчелек юк немецкә. Нинди балалар? Алар үзләре солдат кебек. Тарих китапларынан билгеле булганча, Гитлер 1942 елның 8 сентябрендә шәһәрне алу көненә багышланган тантана уздырырга ниятли. Ләкин хыялы тормышка ашмый. Шәһәрдә бу көнне чынлап та концерт була. Ләкин дошманлыгы түгел, филармония залында Дмитрий Шостаковичның 7нче симфониясе яңгырый. Концертка әзерлек көннәрендә дирижер шәһәрдәге музыкантларны кем әйтмешли бөртекләп җыя. Ул сугышка кадәр оркестрда бәрмә уен коралларында уйнаган. Шул чорның танылган музыканты Җәүдәт Айдаровны эзли башлый. Исемлек буенча карап, ул аны мәйетләр арасыннан эзләп таба. Ул инде үлгән халык арасында ята. Шунда Карл Элиасберг килеп кергәндә, анара караганда, ул бармагы белән әкертен генә шулай күрсәтә, что анарда не үлгәнмәгән, җан китмәгән. Аны чыгаралар, алып китәләр. Менә безнең Җәүдәт Айдаров менә ушы симфонияга катнаша. Кем аны ишеткән ул симфонияны? Алар әйтәләр, ул шуның хәтлек шул барабаннарда, литаврларда уйнады, ләкин бөтен халык уйлый, әллә литавр, әллә немецнең каскасы аның кул астында. Менә халыкка шул менә дәрт сизелә. Музейдагы бу урындыклар, дирижер пульты һәм таякчыгы, фрак шул концерттан сакланып калган экспонатлар. Җәүдәт Айдаров исә сугыштан соң озак еллар Казан консерваториясендә эшли. Нинди генә авырлыклар, ачлык, ялангачлык булмасын, халык җиңүгә булган ышанычын, тыныч көннәр киләсенә өмет белән яши. Идәге агач әйберләр барсы да мишкә ягылса да, савыт-саба, һәр төрле хуҗалык җиһазларын алдагы көннәргә дип саклыйлар. Аз гына булса да, күңелне күтәрер, яшәүгә өмет уятыр өчен гаилә бәйрәмнәрдә оештыралар. И казалось бы, блокада, вот что им до этой посуды? Нет, есть такие воспоминания, что день рождения мамы, мама будет детишек, и говорит, зима, 42-й год, холодно, страшно. Она говорит, детишки, вставайте. Мама укутаны, они укутались. Садятся к столу, а на столе красивые чашки. Мама, а почему чашки? Ребята, у меня сегодня день рождения, говорит мама. Шәһәрдәге татар тарихына кагылышлы бик күп проектлар авторы Әлфия Рахмәтуллина агымдагы ел башында бу музейда шул елларда ачлыктан һәм суыкта өшеп вафат булганнарны һәм исәннәрдә яшәүгә өмет уяткан милләттәшләребезне искә алу кичәсе оештыра. Татар балаларын биергә өйрәткән Аркадий Обротның да каберен эзләп таба. Димәк, Әлфия сыман фидакар затлар булганда әле хәтер яшәячәк һәм халкыбызның мәңге җуелмас батырлыгы да онытылмаячак. Тапшыруыбызның 7 сентябрь җомга чыгарылышы шуның белән үзенең эшен төгәлләп килә. Без Илдар Кыямов һәм Гөлназ Рахматуллина сезнең белән сау буллашабыз. Кызгы иртәне яктыртып, йөзегезне ихлас елмаю бизәсен. Чәчәкле җимешле күзләр күңел сөенечләрен арттырсын. Исән-имин булыйк.